Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путменде. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлсе Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Қозан ханлығы шырында татарлар тұрмышы, Иван Грозныйның Қозанны алуы һәм яңа шартлардағы тұрмыш хақында. Инде ничә ғасырлар үтсә дә Қозан ханлығы хақындағы истәлекләр, хатирәләр еш искә алына. Ханлык турындагы риwаятләр әкият итеп балаларга сөйләнә. Шул рәвешле тарих онытылмый. Қозан ханлығы Урта Иделдә зур гына мәйданны биләп торган. Көнчыгыш чиге Урал тауларына барып җиткән һәм Себер ханлыгы белән тоташкан. Дәүләтнең төп халкы татарлар булган. Алардан кала Чуаш, Мари, Мукшы, Удмурт һәм башкортларда яшәгән. Ханлыкның үзәк җирләре мәшһүр Казан арты һәм Иделнең көнбатышындагы тау ягын үз эченә алган. Ханлыкның баш каласы Казан шәһәре. Аның биләмәләренә кечерәк шәһәр һәм ныгытмалар да кергән. Мәсәлән, Арча, Алат, Иске Казан, Чаллы, Алабуга, Лаеш, Мамадыш, Тәтеш, Җири һәм Тангачы. Казан Иван Грозный гаскәрләре тарафыннан яулап алынып, 13-15 ел үткәч Мәскәү хөкүмәте тарафыннан төзелгән исәп кенәгәләрендә Казан ханлыгы җирендә 700 татар авылы бар дип теркәлгән. Шуларның күпчелеге Казан артында урнашкан. Кайбер авылларда әле дә Казан ханлыгы чорыннан калган язулы ташлар саклана. Бүгенге көндә 150дән артык шундый таш булуы мәгълүм. Әлеге ташлар халкыбыз тарихының, аның теле һәм таш бизәкләү сәнгатенең бәялә бетергесез кадерле ядкәрләре булып торалар. Алар үткәннәрдән бер кайтаваз. Казан ханлыгының икътисады хуҗалык төрләренә бәйле була. Ханлыкта игенчелек, терлекчелек, сәүдә һәм һөнәрчелек зур үсеш алган. Урман-дала киңлекләрендә үстереп була торган бөтен төрле культуралар да игелгән. Аннан тыш бал җыю, балыкчылык, төзелеш архитектура, зәркән сәнгате, корал эшләү, тимерчелек, агач эше, күн эшкәртү, тукучылык, затлы һәм гади савыт-сабалар ясау һәм башка күп һөнәрләр алга киткән. Һәр һөнәрнең Болгар һәм Алтын Урда чырларынан килүче төпле нигезе тотрыклы традициясе булган. Татарлар дөньясын сәүдәсез һич кенә дә күз алдына китереп булмый. Дәүләтнең башлангыч чорыннан ук Казан дөньяның шактый гына илләре белән сәүдә эшләре алып барган. Киләсе сюжетыбыз Казан ханлыгы һәм аның Иван Грозный гаскәрләре тарафыннан яулап алыну тарихы хакында. Әлеге шәһәр турында совет чорында сөйләргә ярамаган. Әлеге урын инде бүген замана таләпләренә туры китереп яңартып корылса да, бирдә һаман тарих үзе яши сыман. Биредәге һава да башка, тынлык үз эчендә табышмаклар, серләр саклый шикелле. Без бүген төшерү төркемебез белән Иске Казан музей тыюлыгына килдек. Биредә сакланып калган артефактлар, археологик казылмалар һәм Иске Казанның серләре турында биредәге музей хезмәткәрләре сөйләр. Биектау районындағы Камай 1552 елда Явыз Иван тарафынан юкка чыгарылган Иске Казан каласы янында пайда булган авыл. Аның хакында Казан ханлыгы документларында бик күп язылгандыр, моңа шик юк. Әмма басып алучылар биредәге ханнарның барлык китапханәсен, язма мирасын Мәскәү тарафына алып китә. Шуңа да бүген әлеге тарихи урын турында мәгълүматлар сирәк. Күбесенчә фаразларга, тарихчылар сүзенә, археологик казылмаларга таянырга туры килә. Борынгы Болгар шәһәрен Аксак Тимер яулап алгач, ул шәһәрнең ханын Абдулла ханны үтереп, Абдулла ханның ике улы була, Алтынбәк һәм Әлембәк. Алар качып калалар һәм ул шәһәрне яңадан кузгатырга, торгызырга булмыйлар, алар монда киләләр. Һәм Казан исемле шәһәргә нигез салалар. Бу шәһәр үсә, монда инде һөнәрчелек үсә, ул җил тегермәннәре, чүлмәк ясау мастерскойлары, тимерчелек, шулай ук бик данлыклы шәһәр була. Менә бу картага карасак, шәһәр ике өлештән тора. Беренчесе аның Камай шәһәрчеге, яисә анда шәһәрнең кирмәне басып торган төп урыны.
Кама шәһәрчеге һәм Рус Урматы җирлеге. Ул инде менә бу һөнәрчелек шәһәрнең бер өлеше. Менә җил тегермәннәре, бөтен һөнәрчеләр шунда яшәгән дигән фикер бар. Менә бу безнең территория, ул 137 гектар җир тәшкил итә. Безнең бик зур территория, менә без сезнең белән хәзер Камай авылында басып торабыз. Менә бу иске Казан шәһәренең урыны дип, шулай итеп археологларның фикере буенча. Шәһәр үсә, базарлары гөрли, сәүдәгәрләре бай яши. Тик тора бара аның бик кулай урында урнашмавы көннән-көн ныграк аңлашыла. Әйткәнемчә, монда шәһәр үсә, ләкин икътисад ягыннан бу урын җайсыз була башлый. Чөнки монда Казан су елгасы гына ага, ә менә хәзерге безнең башкалабыз торган Казан шәһәре, анда Кама елгасы, Идел елгасы икътисад яктан бик уңайлы. Шуңа күрә бу шәһәрне күчерергә булалар. Монда бу Казан иске Казан дип йөртелә башлый. Ә хәзер безнең башкала ул төп Казан булып кала инде. Монда иске Казан була, аннары инде ул үзгәртелә, хәрби фортпост, төрмәләр дә булган. Төрмәнең булуы дәлилли бездәге бер тәре формасындагы экспонат. Һәм 16-нчы гасыр монда рус гаскәрләре килә, һәм бу җирне тармар итеп, Явыз Иван бу җирләрне Мирза Камай исемле кешегә бүләк итә. Һәм менә 16-нчы гасырдан бу җирләр Камай исемен җиртә башлый. Ни өчен Болгар ханының уллары Алимбәк белән Алтынбәк бу шәһәргә Казан дип исем биргән соң? Каян килеп чыккан атама бу? Бу сорауга шулай ук җаваплар бик күп, теге әлдә ачылып бетмәгән дип әйтәсе килә. Фикерләр дә бик күп. Риваятләр бик күп. Без шулай аларга таянабыз. Мәсәлән, беренчесе Казан су елгасына Казанны төшереп җибәрәләр. Яисә котелны русча була инде. Шуңа күрә хан бу җирләрне Казан дигән исем белән атарга ниятләгән. Һәм менә монда без күрәбез Казан су елгасының бер өлеше. Әзрәк башны уң якка борсак, ул безгә Казанны хәтерләтә. Шуңа күрә Казан исеме бирелә бу шәһәргә. Һәм менә бу ярлар, Камай шәһәрчегенең ярлары, алар шулай ук Казан формасында. Менә без бу җирләргә барып басып торсак, ул Казан формасын хәтерләтә. Һәм хан менә шул Казан исемен кушырга дигән фикер белән шулай итеп Казан исемен куша. Риваятлар буенча, иске Казан 104 ел буена айрым әмирлек, Казан әмирлегенең башкаласы булып торган. Тарихларда чамаларга мөмкин. Болгар ханлыгы юкка чыгарылганнан соң, аның урынына Казан, Шаллы, Алабуга һәм тагын берничә вак-төяк әмирлекләр пайда була. Казан әмирлеге Шаллы яки Алабуга әмирлеге белән бугазга-бугаз килеп яши, бер-берсе өстенә яу белән чаба. 1380 еллар тирәсендә генә барча әмирлекләр дә бер хаким, Габдулла хан кул астына берләшә. Аның улы Галимбәк Казан әмирлегенең соңгы хакиме булып, Олуг Мөхәммәд каршында башын җуя. Казан ханлыгының яулап алыну тарихына да күз салыйк. Рус гаскәре 1549 һәм 1550 елларның кыш һәм яз айларында яшь патша Иван Грозный җитәкчелегендә Казанга 2 поход ясый. Ләкин алар уңышсыз тәмамлана. Шуннан соң Казан ханлыгын яулап алуның генераль планы эшләнә. Аны төзүдә Мәскәүнең дәүләт һәм хәрби җитәкчеләре, чит ил белгечләре, хәтта Казанның хәрби саклау эшләре белән яхшы таныш булган кайбер татарлар да катнаша. 1551 елның май-июнь айларында Зыя елгасы тамагында руслар крепость төзеп куя. Бу Казан өчен көтелмәгәндә аның борын төбендә эшләнә. Булачак кырылманың һәр бүрәнә һәм тактасын җентекләп эшләп, башта Углиш шәһәре янында кырып карыйлар һәм кире сүтеп Идел буйлап 28 көн эчендә кырып та куялар. Казан ханлыгының көнбатыш өлеше, ягъни тау ягы, шулай итеп җайлы гына рус дәүләтенә буйсындырыла. Бер елдан соң 1552 елның июнь айында яңартылган гаскәр белән рус армиясе Иван Грозный җитәкчелегендә Казанга юнәлә. Свияжскига тоткарлыксыз килеп җитеп, шунда ярты ай чамасы сугышка хәзерлек үтеп, алар 23 август көнне Казанны камап ала. Бер айдан артыкка сузылган аяусыз сугыштан соң 2 октябрьдә Казан шәһәре яулап алына. Дәүләт һәм хөкүмәт оешмалары, илдәге бөтен хакимият юкка чыгарыла.
гаскәр тормар ителә. Дәүләте юкка чыкканнан соң татарның сәяси тарихы Россия империясы эчендә дәвам итә. Бөтенләй икенче төсмер, икенче халәт ала. Халык буларак сакланып калу, туган телен, күп гасырлык мәдәниятен һәм динен югалтмау, ниһаять, элекке дәүләтчелеген һәм мөстәкыйльлеген торгызу өчен милли азатлык хәрәкәтенә әверелә. Борынгы бабаларыбыз бу җирләрдә бай яшәгән. Куллары эш белгән чөнки. Иң киң таралган һөнәр шүлмәкчелек. Иске Казан шәһәре үзенең һөнәрчеләре белән дан тоткан дигән шәһәр. Монда иң күбе ул шүлмәк ясау мастерлары дан тоткан, данлыклы булган аларның савыт сабалары һәм инде узорларга килсәк, орнаментка килсәк, монда үсемлек рәсеме генә күрә алабыз, чөнки ислам кануннары буенча монда үсемлек рәсеме генә ясарга тиеш булганбыз инде без теге мөселман халкында дип әйтәсем килә. Менә без монда витринада күрәбез, бу иске Казан да эшләгән шүлмәк ясау мастерларының, савыт сабаларының өлешләре, ягъни фрагментлары. Монысы безнең Казанның өлеше. Менә монда без күрәбез савыт сабаның шын археологлар аны туплаганнар бер өлешкә һәм аның узорында күрә алабыз. Ул дулкын сыман, аны башта бармаклар белән эшләтергән булганнар. Аннары инде озын таяклар уйлап чыгарып, матур, шундый матур үсемлек орнаментлар ясатырган булганнар. Шүлмәк ясау мастерлары. Шүлмәкченең йорт-җирен сурәтләүче макет та бар биредә. Бу һөнәр иясе башкаларга караганда акчаны мулрак эшләгән. Үзенә дә һәрвакыт хөрмәт булган. Без бу мичне куйдык. Ул шүлмәк ясау осталарында, мастерскойларында тора торган мич. Русча әйтсәк, ул горн дип атала. Менә монысы безнең 2 яруслы. Аның 1 яруслы да булган. Менә монда без ушакны ягып җибәрәбез, агач утын. Һәм икенче катка куябыз әзер савыт сабаны, теге товарны дип әйтәбез инде русча әйтсәк. Һәм ул аны эссе һава белән кыздырырга тиеш булган. Кыздыра, аны ныгыта, һәм матурлык та кирәк бит әле, сатырга кирәк аны. Һәм менә ул шүлмәк ясау остасы, ул иң бай кешеләрнең берсе булган. Шуңа күрә монда инде бөтен гаилә катнашкан бу эштә. Менә бу мич каршында хатыны, тормыш иптәше басып торса, балалары утын ташыган, ә үзе инде ул теге гончарный круг шүлмәк ясау түгәрәк стель алдында басып утырып манда шундый матур савыт сабалар эшли торган булган. Шүлмәк ясаудан тыштаган зәркәнчелек, тимерчелек эше дә алга киткән. Монысы тәгаен шулай. Казу эшләре барышында кайчылар, йозаклар, укышлары, балталар да табылган. Бу витринда без күрәбез тимерче мастерларының эшләрен, ягъни аларның фрагментлары була инде бу эшләрнең фрагментлары. Менә монда кичкенә генә коллекция, ул ук эшлекләре. Ук эшлекләре ул дошманга атыр өчен һәм кыргый хайваннарга атыр өчен кулланган. Әйткәнемчә, Камай шәһәрчеге һәм Рус Урматы җирлегендә торган бу шәһәр 2 өлештән, Камай шәһәрчегендә күбрәк менә бу экспонатлар, алар табылган, казылма эшләре вакытында табылган, алар хәрби темага туры килә. Ә инде Рус Урматы җирлегендә табылган предметлар, алар көнкүреш темасына туры килә дип әйтәбез. Ә менә без күрәбез, витринның уртасында ук зур шар. Ул керамика, ягъни балчыктан эшләнгән, кыздырылган, ялтырап тора, аның тишеге бар, тишекләре. Бу сызгыра торган шар. Менә ул шар һавага чыга, русча әйтсәк, ядро була инде ул. Бу тишекләргә җил керә, һәм ул сызгырырга тиеш була. Сызгыра ул, аның тавышы шуны ямьсез булган, дошманнарны куркытыр өчен кулланылган менә бу керамик шар. Балык тоту өчен кармаклар аерым игътибарга лаек. Аларның зурлыгын күрегез. Илгәре Казан су тирән, киң булып аккан. Пароходлар йөзгән, суларында да симез балыклар көн күргән. Ашыйсың килсә, балык тотуның да җаен табарсың шул. Инде әкият легендаларда, тарихи истәлекләрдә генә яшәп калган Казан ханлыгының баш каласы бик тә үзенчәлекле булган. Тау башына салынган хан сарае һәм зиннәтле ташпулатлары, бик-бик манаралы мәчетләре, яшеллеккә күмелеп утырган бистәләре, шәһәр диварларыннан башланып, юракларга сузылган Кырым, Нугай, Төмән юллары, шул юллардан узучы сәүдә карваннары Казан каласына, аның тирә-юненә кабатланмас бер матурлык истәгәннәр.
итәләр. 16 гасырда яшәгән билгесез автор үзенең Казан тарихы дигән хезмәтендә мәркәзебез турында шундый сүзләр язган. Казан шәһәре чамадан тышнык, таш кыяга охшаш. Оның стенасы тулы имән бүрәнәләрдән буралган, арасына ләм белән ире ком тутырылган. Казан шәһәре чыннан да элек-электән моторлыгы белән дан тоткан. Заманында хәтта аны яуларга килгән Иван Грозный белән воевода Андрей Курбский да соклануларын яши алмаганнар. Әйтүебезчә, Казан Иван Грозный гаскәрләре тарафыннан алынганнан соң шактый җимерелә. Шартлатулар, ут тертеп яндырулар нәтиҗәсендә иске Казан шул исәптән кирмәннең таш һәм агач кырылмалары да хәрабә хәленә килә. Әмма Казанның стратегик әһәмиятен яхшы аңлаган Грозный хөкүмәте тиз арада аны аякка бастыру эшенә керешә. Казан ханлыгы чорыннан бер ни дә сакланып калмаган. Барлык булган кырылма биналар янып җимерелеп беткән дигән фикер озак еллар дәвамында фәндә өстенлек итә. Ләкин күп кенә галимнәр башка фикердә. Казан Кремлендә сакланып калган берничә архитектура истәлегенең Казан ханлыгы чорына караганлыгы да испат ителде. Шуларның берсе риwayat легендаларга кергән, бәйет мөнәҗәтләрдә әйтелгән татар халкының ханбикәсе, милли батыры исемен йөртүче мәшһүр Сөембикә манарасы. Үзенең архитектурасы, төзелеш алымнары, бизәкле усуллары буенча бу атаклы кырылма нәкъ менә милли сәнгатьнең үзенчәлеге дә, ачык истәлеге дә. 1990 елда бу гүзәл манара өстенә ай куелды. Дөресрәге, беренче кыяфәтендә булган ай яңадан торгызылды. Бүгенге Казан Кремлендә татар чорыннан сакланып калган икенче истәлек Нурали мәчете бинасы. 16 йөзнең атаклы кешесе, Казан ханнарының якын киңәшчесе һәм ярдәмчесе, хөкүмәт башлыгы Нурали Ширин исемен йөрткән бу мәчет Казан яулап алынгач, башта корал склады, аннан Ведение ширкәвенә әйләндерелә. 1854 елда Дворцовая церковь исеме белән рус православие архитектурасы стилендә реставрацияләп куела. Безнең каршыбызда 15 гасырның йорт күренеше, ішке күренеше, йортлар алар бик зур булмаган, ике өлештән торган, ярты өлеше җир өстендә булса, ярты өлеше җир астында булган. Түбә салам, түбә. Менә бу аскы өлешендәге йорт стеналары агачтан булса да, аның стеналарны агачны балчык белән сылай торган булганнар, җылы чыгып китмәсен өчен. Йортта иң кирәкле, иң яраклы шундай әйберләр генә. Ул мәсәлән, сәке, анда ашаганнар, йоклаганнар, ул зуррак булган инде, һәм мич. Мичне караша якканнар. Торба түгел түбәдә, бер аерым бер тишек кенә. Һәм төтен шул тишеккә чыга торган булырга тиеш. Ләкин бөтенесе чыгып бетә алмый, шуңа күрә кешедән гел төтен исе килеп торган. Иске Казан халкы күбрәк вакытын үзләренең хуҗалык арасында, ишек алдында үткәргәннәр. Монда алар ашарга һәм йокларга гына килә торган булганнар инде. Һәм күрәбез, идән мондый булмаган. Без үзебез макетны ясаганда шулай ясап куйдык. Идәннәр алар җир идән булганнар, бик салкын. Шуңа күрә сәкеләрне дә бик итеп ясаганнар. Безнең татар халкы, иске Казан халкы. Хатын-кызлар исә гадәттәгечә гаилә учагын саклаган, табын әзерләгән, бала-чага белән мәшгуль булган. Монысы безнең кул тегермәне, ул таштан эшләнгән, русча әйтсәк, известняк кулланалар. Моны иске Казан хатын-кызы үзе эшләгән. Монда ашлыкны ваклау җайламасы була инде бу. Бу бик авыр. Без үзебез дә әйләндереп карадык. Аның кайбер өлешләре җитеп бетми. Ләкин без әйләндереп карадык, ул бөтен хатын-кызлар эшли алмый бу эшне. Шуңа күрә безнең инде теге археологларның фикерләре, хатын-кыз ул заман хатын-кызы бик көчле, куллары көчле. Алар үзләре бик кечкенә генә булсалар да буйлары белән теге физик яктан бик көчле халык хатын-кызы булган дигән фикер бар. Менә бу русча әйтсәк, жирнова, татарча кул тегермәне. Бу музейда тарихның үзенә шумгандай буласың. Шыннан да, кайчандыр биредә безнең бабаларыбыз тормыш көткән, сәүдә иткән, җир җимертеп яшәгән бит. Кабер ташы 15 гасырга туры килә, шул иске Казан зиратыннан алып кайтарылды. Ә монысы инде рус урматы зиратыннан кайтарылды. Анысы һөнәрчеләр шәһәрчегеннән. Ике хатын-кыз күмелгән булган. Безгә әле информация да бар. Менә бу кабер ташы астында хатын-кыз күмелгән, хатын-кызның исеме Сөбәйдә исемле булган. Без инде
Менә бу борынгы Болгар телен тәрҗемә ителде рус теленә. Менә монда кызык кешегә укып та китә ала инде. Булар безнең республиканың иң борынгы кабер ташлары дип тә әйтсәк була. Тарихыбызны онытырга хакыбыз юк. Аңардан башка бәхетле киләчәк төзи алмабыз. Иске Казан кебек изге урыннар турында һәркем белергә, аны һәркем өйрәнергә тиеш. Моны Иске Казанда биртә. Тарих ул шыр һәм вакыт алмашы гына түгел, җирдә яшәгән тарихи шәхесләрнең мәңгелек күргәзмәсе, дигән тарихчы Дмитрий Волкогонов. Тарих саклап калган исемнәр, тарихи вакыйгалар безнең бүгенгебезне һәм киләчәгебезне билгели, дөньяга карашыбызны үзгәртә. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Казан ханлыгы чорында татарлар тормышы, Иван Грозныйның Казанны алуы һәм яңа шартлардагы тормыш хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенджеп этмейді. Куда мумелись, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.